Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Йорчолыда хушлашу йорты төзергә планлаштыралар, ул кайда урнашачак? Юш аяк киемеме, әллә бала гомере мөһимрәкме? Чолылар юлларга бозлаукка каршы катнашма сибүгә дәгъва белдерүләрен дәвам итә. Йорчолыда хушлашу йорты төзергә планлаштыралар. Бу бистәсендә патолога анатомия корпусының дәвамы булачак. Бу хакта шәһәр мэры Наил Мәгъдиев хәбәр итте. Бина 17:05 йорты белән морг арасында парковкада урнашачак. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Хастаханәләр, мәктәпләр һәм морг тирәлегендә яшәү 17:05 йортында яшәүчеләрне бу бик сөендерми. Чоллар хушлашу йорты төзелешенә каршы, шулай ук алар үз автомобильләрен кую урыныннан да мәхрүм калачак. Бу уңайсызлыклар тудырачак ди алар. И так уже тут невозможно. В окно смотрим, гробы везут, нам приятно жить в таком доме. Во двор заехать невозможно, машину поставить некуда. Я вот здесь живу. Я приехала, да, мне машину поставить некуда. Тут и так все забито. Тут вот это тут построили, ну, открыли, как на судебных приставов. Тут вообще не поймешь. Тут все на газоны лезут, приезжают. Ставить машины негде и так. Невозможно даже пройти. Машин очень много. У меня самой здесь машину ставлю. Ну, очень места мало. Когда вот особенно утром, когда больница, поликлиника, считай, приемы, часы приема, у нас здесь завал машин. Яңа бина төзелеше шәһәргә 100 миллион сумга төшәчәк. Хушлашу йорты 2 залдан торачак һәм моргның дәвамы булачак. Бу уңайдан шәһәр мэры үз фикерләрен җиткерде. Территории там дополнительно есть. Мы можем дополнительно устроить и стоянку для автомобилей. Тем более территория перед БСМП она есть еще. Мы можем там и на 50, на 100 увеличить. Хушлашу йортында ЗАГС хезмәткәрләре дә булачак. Чоллылар урында үлем турында таныклы һәм кирәкле белешмәләрне дә ала алачак. Лилия Гатина, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, Ленар Султанов, яңалыклар. Юж аяк киемеме, әллә бала гомере мөһимрәкме? Бүген шәһәр мэры шундый сорау бирде. Чоллылар юлларга бозлаукка каршы катнашма сибүгә дәгъва белдерүләрен дәвам итә. Сукмак урынына шугалак, барлык юлларга реагентлар сибелгән ди алар. Шул ук вакытта ишегалды җыештыручылар тәүлек әйләнәсе юлларны чистарта. Тулырак хәбәрчебез материалында. Чолы машина йөртүчеләре 2 лагерга бүленгән, кайберәүләр реагентлардан файда юк дип саный, алар аяк киемен һәм машиналарны боза ди алар. Башкалар исә бу тайгак юлларга каршы көрәшнең яхшы ысулы ди. Посыпать надо там, где нужно, и убирать. Потому что обувь страдает, а машины тем более еще хуже. Чем-то надо же посыпать все равно, чтобы не падать. То есть у вас машина, например, от этого не портится, либо обувь? Я не знаю, зимой у нас еще другого ничего не придумали, мне кажется. Раньше какую-то жидкость лили, но вроде такого бардака не было. Это непонятно, что вообще за реагент такой. Кар чистарту тәүлек әйләнәсе бара. Көн сайын бу эшкә 130 берәмлек техника һәм 80 юл эшчесе чыга. Ежедневно выполняется пролив жидким реагентом. Да, есть некоторое негодование насчет того, что на дорогах постоянно сыро, но это безопасно, количество ДТП уменьшается. В основном мы сейчас используем ручной труд, но и соль, где уже не получается ручным или механическим способом очищать, используем соль. Пескосоляную смесь не используем, потому что необходимости сейчас такой нет. Соңгы 2 атнада автомобиль юллары предприятиесе реагент куллануны киметте. Аларны кирәк булган очракта яки шәһәрдәшләрнең гаризалары буенча гына файдаланалар. Для того, чтобы не было наката, не было наледи, не было происшествий, не было бы трупов. Так вот, если проводить параллель. Что важнее, мокрая обувь или мокрый автомобиль, или жизнь и здоровье ребенка или взрослого человека? Положить нужно на чашу весов. Из 2 зол выбрать меньше. Поэтому обработка дороги – это меньшее зло. Шулай ук шәһәр мэры район җитәкчеләрен ишегалды территорияләрен җыештыру сыйфатында тикшерергә чакырды. Лилия Гатина, Христина Балабанова, Сергей Вильданов, Ленар Султанов, яңалыклар. Йорчолыда сабыйлар саны тагын бергә артты. Хәрби хезмәткәрләр гаиләсендә кыз бала якты дөньяга килде. Аңа исемне Алиса дип кушканнар. Кычык белән танышырга әбиләре, бабайлары, апа-абыйлары һәм башкалар килде. Мы приглашаем счастливую маму и долгожданного малыша
Туганнары алкышлар белән Олися һәм аның әнисе Ләйләне каршы алдылар. Сабый хәрби хезмәткәр гаиләсендә икенче бала. Аларның 2 яшьлек уллары Артем бар. Әлегә әти кеше кызын телефон аша гына күрде, ләкин шулай да шатлыгы ким түгел иде ди яшәни. Шул көнне шылдыратты, сизгәндәй. Мин әйттем, что все, таптым, ул бик шат, нык сөенде. Көтеп алынган кызы. Олисәнең гаиләсе зур. Бүген аның белән танышырга карт бабасы һәм карт әбисе, дәвәнисе һәм дәвәтисе дә килгән. Сөенечтән җыла, как будто үзебез бала тапкан кебек теге үзебезнең яшьлекне искә төшереп, балалар исән-сау котылганга, кызым исән-сау котылганга, шуңа сөенечтән җыладык. Сөенеп, менә көтеп тордык. Беренчесе кичкенә әле 2 яшьлек кенә утратыгында. Нәрсә? Сөенәбез матурым. Менә әтисе дә исән-сау әйләнеп кайтса, безнең бөтен яктан да түгәрәк була инде. Нык шатмын. Апама бик зур рәхмәт, миңа шундый малай белән кыз тапкан өчен. Мин аларга улым дим, алар минем үземнең балалар сыман. Нык яратам аларны. Яшь ананы бала туу белән котларга автошәһәр мэре Наил Мәхдиев килде. Но мы рядом с вами, вы не переживайте. Вы не плачьте, иначе мы тоже заплачем. Поэтому все будет хорошо, шикар Аллаха. Значит, мы рядом с вами. Я, провожая наших парней, в том числе Володю, обещал, что мы поддержку семей наших воинов не бросим. Ләйлә балалары туган хәрби хезмәткәрләрнең башка хатыннары кебек үк шәһәрдән 100 мең сум акча, шулай ук яңа туган бала өчен комплект алды. Шәһәр башлыгы шулай ук ватан сакчылары өйләренә кайтканчы, аларның гаиләләренә киләчәктә дә ярдәм ителәчәк дип вәгъдә итте. Азилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Яршолда футбол буенча бер көнлек балалар турниры узды. Кыр хуҗаларыннан тыш Автокалага, Түбән Кама һәм Алабуга шәһәрләреннән яшь спортчылар да килгән иде. Балларына караганда күбрәк яшь футболчыларның ата-аналары борчылды. Бигрәк тә Анна Кулюкованы кырда яхшы ишетелде. Аның сүзләре буенча ул улының бер уенын да калдырмый һәм аның өчен гел җан ата. Он даже тренера может не слышать, но меня, наверное, он вообще 100% очень хорошо понимает то, что я кричу. Он не говорит то, что я ругаюсь, вот. Он знает то, что я волнуюсь и хочет меня обрадовать своими голами. Надо хорошо забивать, хорошо обыгрывать и хорошо бегать. Яшь футболчыларның җиңү кагыйдәләре шундый. Нам понравился, мы выигрываем. Очень круто мы играем, другие тоже нормально. Штрафной был у них, у других черных. Я этому радовался, потому что я сразу же хотел выбежать, забить гол. Гол один забил, но очень больно, когда мне повалили вот здесь вот. Футбол буенча турнир Шоллы, Түбән Кама, Алабуганың 10 командасын берләштерде. Это формат турнира. 2 группы по 5 команд. Внутри каждой группы команда каждый сыграет. Далее уже мы делим команды на разные лиги. Бронзовая лига – это команды, которые заняли 5 места. Команды, которые 3-4 места, они будут играть в серебряной лиге. Алтын лигада үз төркемнәрендә беренче һәм икенче урыннарны алган командалар уйнады. Һәр катнашучыга медаль, дипломнар тапшырылды. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Компания «Радужный дом» предлагает жалюзи, римские и рулонные шторы. Роль ставни от производителя. Большой выбор и яркая палитра красок. Телефон 34 90 90. Требуются водители категории «С». Зарплата от 60 тысяч рублей. 6-дневный рабочий график. Бесплатный завтрак и лаунч-бокс в дорогу. Иногородним сотрудникам предоставляется жилье. Телефон 8 919 626 30 70.